MTV. Сәлам дуслар, эфирда шоу-біз тапшыруы. Сезне татар эстрадасы яңалыклары белән бүген мин Шәшкә таныштырам. Озакка сузмый, яңалыкларга күчәм. Ниһаят, ул көн билгеле, 23 март Пирамида концертлар залында MTV премияларын тапшыру тантанасы узачак. Һәр елдагыча безне грандиоз шоу көтә. Татар эстрадасы, татар мөхите өчен онтылмаслык тамаша булачак. Текә концерт программасы инде әзер. Кассир.ру сайтына кирип, билетлар ала торыгыз дуслар. Бу көнне бергә күңелле уздырыйк. Татар эстрадасының популяр җырчысы Ришат Төхвәтуллин өйләнә. Җырчы еш кына Инстаграмда тамашачысы белән туры эфирда аралаша. Шундый аралашуларның берсенә без дә тап булдык. Ришаттан кайчан безнең шәһәргә киләсең, кайчан йөгерә башладың, нинди җырчыларны ошатасың дип сорыйлар. Ләкин буйдак егеткә иң яхшы бирелә торган сорау ул: кайчан өйләнәсең инде улым? Әлеге сорауга Ришат турыдан-туры җавап бирде. Видеоны карап китик. Когда женишься? Быйыл надо в этом году, летом надо жениться. Танылган артист Данир Сабиров малайлы булган. Узган атнада Данир бер эт белән видео кертеп, хәзер безнең малайыбыз бар дип белдерде. Артистка аны хәләл җефете Миләүшә алып биргән. Спорт белән шөгыльләнергә хатын иптәш алып бирде, рәхмәт дип сторис кертте ул. Данир эткә башта брат дип эндәшә иде, ләкин ул аңа кушамат та уйлап тапкан. Кемаль. Кемаль тугры дуст, йортыгызның ныклы сакчысы булсын. 9 февраль көнне Татарча солянка проекты сезнең өчен шәп концерт әзерли. Филармония концертлар залында узачак тамашага сезне дә чакырабыз. Килегез, бергәләп күңел ачарбыз. Рафина Ганиуллина бүгенге шоу-біз тапшыруының кунагы ул. Дамир Зиннатуллин белән җырчы табигатьтә ашарга пешереп, чаңгы шуып, вакытны күңелле уздырган. Ягыз, җырчының яңалыкларын белеп, әңгәмәләрен карап китик. Сәлам дуслар, җәй көне пикникларга чыгу гадәти хәл. Инде без бүген кышкы салкыннардан куркмыйча, бураннан куркмыйча, урамга чыгып тәмле ризык әзерләргә булдык. Нинди ризык әзерләячәгебезне безгә кунакларыбыз әйтер. Алар татар эстрадасының популяр артистлары. Берсе баянда уйный, берсе җырлый. Рафина Ганиуллина һәм Разил Камалов. Исәнмесез, сәлам. Хәерле көн. Нинди ризык әзерлибез? Сөйләп җибәрегез әле. Бу безнең якта Башкортстанда тәтешледә турба дип әйтәләр, турба дип йөртәләр. Менә аны турба эчендә пешә, аны төгәлләп хәзер күрсәтербез, аңлатырбыз. Мин инде беренче тапкыр кунакка кайткач тәтешлегә, бүтән кеше кая кермә, без турба пешерәбез диләр. Мин инде аны уйлыйм, ниндидер бер зур турбага нәрсәдер салып. Миңа әйткәч, мин дә шулай уйлап куйдым дөресен әйткәндә. Безнең якларда чөнки андый ризык әзерләмиләр. Ә монда инде ул гадәти хәл, һәм мин менә шушы ризыкны инде беренче тапкыр татып карагач, миңа ул бик ошады. Шуңа күрә без инде үзебезгә махсус аның җайланмасын да эшләтеп алдык. Хәзер инде безнең һәр вакыт шулай табигать кочагы чыкканда, Разил инде шулай әзерли бу ризыкны. Дуслар, әлеге ризык белән без хәзер танышырбыз, тәмен туеп карарбыз һәм инде Камаловлар гаиләсе белән, иҗади гаилә белән якынрак танышырбыз. Әйдәгез киттек. Иң беренче хәзер учак ягып җибәрәбез. Площадканы әзерләп куйдым, карларны күмдем. Менә Башкортстаннан алып килдеңме? Улытыннарны. Специально менә сезнең шоу-біз тапшыру өчен махсус. Хәзер учак ягып җибәрәбез һәм турбаны янып киткәч утыртып куябыз, мотор иттереп, ул утыннар өстендә мотор иттереп пешеп утыра. Разил, әйдәлем, мин теге егет кеше буларак менә бу аппаратны карыйсым килә, ничек икән. Бу мангалга да ашаган мангал, менә шул турба инде, менә стальный турба эчендә. Монда инде ингредиентларны сез әзерләп килдегез. Бөтен нәрсә әзерләп килдем. Самый основной ингредиентлар ул бәрәңге бит инде. Бәрәңге, суган, кишер, менә борыч, кызыл борыч, сары борыч. Тавык итләрдән, итләрне төрләндереп салырга да була. Тавык чөнки тизрәк пешә, шуңа
Әле хәтта безнең кабачки да бар. Баклажан да салырга була монда. Сарымсак, суган кем нәрсә ярата, шулпасында үзең көйлисең инде. Күбрәкме, әзрәк кирәкме сиңа? Өстен менә шулай кәбестә белән томалап куеп, ул шул учакта шундый ысланып тәмле булып пешә инде. Бик кирәкле бер, чөнки пар җыеп тора. Әйе, тора. Һәм су саласың инде күммичә генә. Аннары каплап барысында тузлап борычлап инде тыгып куясың. Аннары самый основной бер кызыклы тагын бер ингредиент бар. Хәзер каплыйм. Миләш ботагы салып куясың. Астына хәзер табабыз монда. Монда бар, мин күргән. Әйе бар. Аны монда аска салып куясың. Ул төтен чыгарып тәмле төтен эчендә пешә. Дөресен әйткәндә, минем бу ризыкны татып карыйсым килә, тәмен беләсем килә. Бу ризыкның менә беләсезме уңайлылыгы нәрсәдә? Шушы турба пешкән арада бик күп эшләрне эшләп атырга мөмкин. Аннары соң инде рәхәтләнеп, теге ашау тәмлерәк була бит эш эшләгәннән соң. Бәлки чаңгыда шуып килер Замир. Дуслар, шулай итеп инде без чаңгыда шоу алдык Рафина белән. Разил турбаны инде әзерләп куйды. Хәзер берничә мизгелдән әзер булырга тиеш. Хәзер аралашып алсак та була. Гомумән ничек хәлләрегез сөйләп җибәрегез. Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, чөнки менә иҗат кешесе һәрвакыт иҗат кешесе генә түгел, гомумән бөтен кешеләр дә хәрәкәттә булганда, дөньялар бит ул бөтенләй икенче төрле матур, гүзәл була. Менә бездә шундый зур әзерлек эшләре белән концертларыбызны оештырдык, программа ясадык. Ул инде узган елдан бирле нәрсәдер үзгәреш ала, нәрсәдер төшеп кала, нәрсәдер өстәлә дигәндәй бик тә кызык мавыктыргыч процесс, исемсез хат дип аталган программабызны тәкъдим иттек тамашачыларга бу ел. Разилнең хәлләре ничек икән? Минеке хатынныкы яхшы булса, минеке дә шулай. Минем бер генә сорау. Бая әйтеп узган идегез, менә булай без бит инде хәзер урамда, саф һавада рәхәтләнеп, бу үзенә бер шундый кызыклы мавыктыргыч моментлар, мизгелләр дип әйтәсем килә. Рәхәт. Бик еш булмыйбыз дисез. Ни өчен еш булырга туры килмәй икән? Разилдан сорыйм әле. Сәбәп кирәк менә чыгып китер өчен. Менә сез чакырдыгыз, без килдек, сәбәбе бар, турба бар. Җыйнасында чыгып китәсең диме? Булай уйлап утырганда турба пешерим икән дип, урманга чыгып икән дип уйлап узаргач, алай Чаңгыда шоу микән? алай чыгып килеп чыкмый икән. Аннарсын безнең бит инде шундый эштә һаман кеше ял иткәндә без эшлибез. Артистларның тормышы шундый инде. Без Бербез теге эш белән мәшгуль булганда икенчебез ял иткән вакыт була, яки менә шулай бер-береңә әле яраклашып туры китереп тә бер булмый вакыт, кенә вакыт. Дөресен әйткәндә, мин сезне икегезне генә күрергә ияләшмәгән. Сеңлекәшләрегезне күрергә, бергә сезнең белән янәшәгездә әниегез, Сөләйман балагыз, улыгызны күрергә. Гомумән сез минем шундый фикер туды. Сез гел бергә буласыз, минемчә, әйме? Бергә яшисезме сез, юкмы? Бер фатирда яшисезме дип уйлап куям әле хәсәттә. Безне күп кеше шулай күз алдына китерәдер дип уйлыймыз, чөнки теге Кызлы йорт дип аталган проектыбызда булды бит инде 5 бер туган кыз бер сәхнәдә. Аннарысын бит инде Разил менә килеп керде безнең гаиләгә, ул да инде үз кешебез булып. Бөтен кеше уйлый инде безнең инде матур курчак өендә булар бөтенсе бергәләп яшәп яталар дип. Дөресен әйткәндә ул алай ук түгел. Без инде үзебезнең гаиләбез белән аерым торабыз. Һәрбер кызлар безнең аерым-аерым фатирларда торалар инде. Ләкин барыбыз да бер Казанда кайныйбыз. Казанда яшибез. Һәм шуңа күрә без һәрвакыт тыгыз бәйләнештә бер-беребез белән бик еш очрашабыз. Бергә эшлибез дигәндәй, шуңа күрә шундый кешедә фикер туа, әйе. Концерт сезоны гөрли. Гомумән сезнең дә концерт программагыз бар. Шуның белән районнар буенча йөгерәсез, чабасыз, концертлар куясыз. Шуның турында сөйләгез әле. Нинди районнар планда бар, кая планлаштырдыгыз икән? Әлеге вакытта инде без теләгәнчә күп түгелдер бәлки концертлар, әмма дә ләкин инде без барыбер әкренләп менә шушы куелган максатларыбызга үзебезнең юлыбызны табып ирешергә дип исәпләп торабыз. Һәм шуңа күрә тамашачыларга инде үзебезнең ясаган шушы программабызны, туплаган иҗатыбызны, үзебезнең гомумән тормышка карата мөнәсәбәтләребезне күрсәтәсебез килә нәкъ менә шушы концертларда. Тамашачы белән артист кеше ул тыгыз элемтәдә, тыгыз бәйләнештә булырга тиеш, әгәр дә синең иҗатыңның теге җавабын да тыярга теләсәң.
Бәлки тамашачыларга әйтеп узырсыз, кайсы районнарда көтәргә сезне, нинди нокталарда булырга телисез? Менә бу яңа ясалган программабыз белән без быел Казанда 2 концерт куйдык, Мирныйда, филармония концертлар залында һәм инде Мамадышта. Бу безнең әтиебезнең туган ягы. Шуңа күрә без инде туган ягыбыз дип 2 якны саныйбыз. Мамадыш, Арча. Арчада 6 февральдә концертыбыз көтелә. Шуңа күрә хөрмәтле тамашачылар, сезне якташларым, сезне барыгызны да шушы концертта көтеп калам, бергә булыйк. Концерт программагыз исемсез хат дип атала. Ялгышмасам, сезнең исемсез хат дигән җырың да бар. Ни өчен концерт программасын әлеге исем белән бәйләргә булдыгыз? Беләсезме, ул хәзер бит менә хат язышканда кеше юк. Элек бит инде кәгазьләрдә рәхәт иттереп хат язышайдык бер-беребезгә, әллә нишәшәр бит тутырып. Бүген көндә барысы да инде электрон, SMS, телефонга күчтәйме. Һәм ничектер менә шушы тема, ул бит инде билгесезлек. Без һәр вакыт һәрбер кешедә үзендә ниндидер сорауларга җавап эзләп яши. Һәм менә шушы программада нәкъ шушы сорауларга җавап эзләүдән башланды. Җыр белән бәйләнеп тә китте. Бәйләнеп китте һәм инде бик күп безнең шушы номерлар ничектер үзеннән үзе туды. Менә бер җырдан китте ул концерт программасы. Ярый, концерт программасында, концертыгызда кемнәр катнаша, нинди номерлар бар һәм нәрсә белән нинди үзенчәлекләр бар? Үзенчәлекләре бик күп, бик шундый без гомумән гадәти булмаган шундый яңа темаларга тартылабыз. Махсус кунаклар безнең халык артисты Гаделфәт Сафин, Фәрит Низамиев, популяр җырчы. Безнең бит икебезгә бер уртак темадагы җыр бар. Минеке алманы көтеп тормадым кызарганын, аныкы безнең алмалар кызармады. Менә шул 2 җырны кушып бер дуэт хасил булырга тиеш безнең Алла бирсә. Тамашачылар ничек кабул итәдер, белмим. Һәм инде әлбәттә Рәзил инде ул минем уң кулым. Безнең хәтта иҗатны инде хәзер аерым күз алдына да китереп булмый торгандыр. Аның әле монда бу программада бик үзенчәлекле номер Призрак оперы булып чыга ул. Призрак опера яртылаш маска киеп, менә шушы исемсез хат, билгесез, бәлки хатны нәкътә ул язгандыр, әйе. Менә шундый Будалчык кызыклы программа. Сеңлекәшләр турында оныттык. Сеңлекәшләрем бөтенсә катнашмый. Барыбер күбесе сорыйлар, 5-се дә катнашамы дип, 5-се дә катнашмый. Хәзер безнең белән иң стойкилар гына калды, әйме Рәзил. Бөтенесе дә чөнки бу иҗат тәгәрмәшенә ләгеп өлгермәүдән дә түгел. Ул бит менә беләсезме, 5 кешегә бер вакытка туплавы бик авыр ул. Шуңа күрә һәрбер кеше үз тормышы. Безнең белән инде Аиша һәм төпчек сеңлем Гөлсу, безнең незаменимый биючебез. Без әлеге концерт программасын күрергә кирәк, һәм инде әлбәттә Рафина Ганиоллина һәм Рәзил Камаловның концертларына килегез. Әйме, шулай бит? Әлбәттә, рәхим итегез. Без сезне һәр вакыт көтеп торабыз. Бүтән күңел җылыбызны биреп, бу концертларны әзерлибез. Шулай бит, Әзил? Шулай көтәбез, килегез. Исемсез хат, яшерен хат, кемнән икәнен беләм. Икебез ике ярдагы, үпкәләүләрен беләм. Дуслар, 2019 елга нинди планнар төзеп куйдыгыз икән һәм инде гомумән нәрсә эшләп өлгерәсегез килә? Буласы булды инде монда. 2019 ел сюрпризларга бик бай булачак. Алдан әйтеп куябыз, ләкин без серләрне әлегә чирпибез. Зур максатлар төзелгән, әйме? Клиплар төшерү, яңа җырлар. Аның турында сез уйлагансыздыр. Ничә клип төшерергә уйлыйсыз бу ел? Барыбер елга бер тапкыр клип төшерергә кирәктер инде ул тамашачылар, чөнки синең иҗатыңны күзәтеп барган битараф булмаган тамашачылар синең бит көтеп торалар яңа җырларыңны. Без инде аларны куандырыр өчен һәм үзебезнең иҗатыбызны дәвам иттерер өчен әлбәттә клип төшермичә калмыйбыз. Ярар, сездән яңалыкларны көтеп торабыз. Гомумән иҗади гаиләләргә карыйсың һәм менә монда ир баш яисә монда хатын гаилә башлыгы дип уйлап куясың. Ләкин менә сезне барыр күзәтеп барам, сезне күрәм һәм бүген дә аралашканда мин әле аңлап бетермәдем. Сезнең гаиләдә кем гаилә башлыгы икән? Бармы андый төшенчә сездә? Кемдер баш дип йөри башласам, ул гаилә бик тутырыклы булмый.
Безнең менә хәзер бер-беребез арасында бүлешеп тору юк эшләрне. Бу хатын-кыз эше, бу ир кеше эше, мин моны эшләмим дип, без менә нәрсә эшләргә кирәк, шуңа тотынабыз да бергәләп эшлибез. Барыбер кемнең сүзе менә мин әйттем, шулай булырга тиеш дигән әйбер бармы? Кемнең фикере белән күбрәк килешәсез һәм инде кемне тыңлыйсыз? Булай ир кеше мин шундый гаиләдә үстем. Әтием сельсовет председателе, агроном булып үскәч, ул теге ничек әйтә, в основном аны кыша булай иде. Шуңа ул да миндә әзрәк бар. Но Рафина белән без икебез дә иҗат гаиләсе булгач, гел ул якны гына тартып булмый. Мин баш дип. Шуңа бөтен эшләрне бергә эшлибез. Шулай бит. Юл куябыз бер-беребезгә. Юл куябыз. Һәм инде башкаларга да шуны киңәш итәбез, бер-береңне һәр вакыт соңга сугырга кирәк. Әгәр дә әйтәм бит, бу якка тартсам, мин бу якка тартсам, безнең бер нәрсәгә килеп чыкмаячак. Шуны истә тотып яшибез. Яши өйрәнәсең инде. Гаилә кырып җибәргәнгә инде ничә ел булды? 5 ел була, бу елны август айында. Рәзил хәтерле икән әле. Гадәттә кызлар, хатын-кызлар күбрәк беләм да. Син афәрин икән әле. Ничек онытып була инде, ничә ел бергә яшәгән дип. Онытыла башлый икән ул. Инде хәзер Хәт булганда онытыладыр ул, әйме? шулайдыр бәлки. 5 ел гына яшәсәк тә, әллә ни күпме гомер инде бергә кебек. Ничек таныштыгыз, кайда таныштыгыз, сөйләп җибәр әле. Кем Рәзил синнән сорыйга әле, син беләсең бит. Безнең фикерләр гел аерылып тора инде. Рафина белән танышу безнең башланды социаль челтәләр аша. Мин күрдем, Рафинадан лайк күреп калдым да, язырга булдым. Шулай аралашып киттек, мәйтәм, лайк куйдың, шулай мин куймадым ди, үзе әйтә. Ни ди? Менә ул ышанмый, бәлки ышанырга теләмидер инде, белмим. Минем лайк куйганымны Ялгыш басылгандыр ул. ялгыш басылгандыр дип беләсезме ничек булды? Минем дус кызым ул вакытта әле Инстаграмнар, WhatsApp'тар чыкты гына, минем телефонга шушы приложенияларны урнаштырып бирде. Мин уйлавымча, ул аңа язылган һәм ул аңа лайк куйган. Һәм менә шуннан килеп чыкты дип уйлыйм мин үзем. Чөнки мин Рәзилне ул вакытта белмидем әле. Но факт остается фактом. Беренче адым Рафинадан китте. Аннары аңа SMS язып, аралашып китеп, беренче күрештек, иң беренче тапкыр без бер күрешкән юк иде. Филармония концертлар залында ул чыгыш ясады. Мин аңа чәчәк бәйләмен чыгарып биреп, сәхнәдә күрештек. Мәхәббәт дигәндән инде мәхәббәт җимешеге Сөләйман турында яшәсем килә. Быел ул 4 яшын тутырды, әйме? 4 яш туган көне булды. Нинди бүләк сорадың, нәрсә бүләк иттегез? Гомумән ничек узды бәйрәмнәре? Аның иң яраткан уенчыклары ул машина. Тачки мультигын бөтен әниләр, әтиләр беләдер. Бик кызыклы мультик, үзебездә утырсак карыйбыз. Мин ничә тапкыр дистәләп караганмындыр. Аның белән бергә бездә инде целый коллекция ул машиналар, тачки. Шуңа машина булса, аңа бүтән берсе дә кирәк түгел. Аның мин алай дип әйтмәсем, списоклары гел үзгәреп тора. Аның яңа машина күргән саен шунысын сорый. Анарысын туган көнне бик көткән иде инде шул McQueen кыяфәтендә торт. Без инде шалтыратып соңрак та нитә башлаганбыздыр инде, әйме. Бүтән кеше ялда, 2 гыйнвар, беркемгә дә торт кайгысы юк. Шуңа күрә инде без гади генә торт алдык та, шәмнәр куеп, аңа инде ул хәзер нәрсә эшләргә кирәген белә. Үзе сүндерә, үзе өрә, теләкләрен теләгәндер. Исән сау булсыннар балалар. Кемгә ошаган? Кайсыгызга ошаган? Гел үзгәреп тора име. Кеше килә, сиңа ошаган икән дип, аннан Рафинага әйтләр, аңа ошаган дип күбрәк үзгәреп тора. Үз йөзе бар аның. Минем уйлавымча, ул гомумән синең сеңлекәшләрнең Инстаграмында килеп чыга. Мин аны теге яхшы беләм кебек. Улыгыз белән бик алай күрешмәгән булсам да. Инстаграм йолдызына әйләнеп бара инде. Менә ул йолдызлыктан әзрәк качырга иде дә бит теге бик Төшергәннәрен күреп өлгермисең. Төрлечә була инде. Үзебездә куйгалыйбыз инде, алай яшереп кенә дә бетереп булмый. Балаларны бит бары психикасы бит әле бүтән төрле була. Алар артык хаваланып китмәсен өчен барыбер шундый бер алтын урталыкны табырга кирәк инде. Сөләйман үзенә бер сеңлекәш, яңлекәш сорамыйбызың? Әле андый сораулар биргәне юкмы? Аңа инде энекәш кирәк инде, чөнки без инде кайвакыт аннан сораштыргалыйбыз. Бәби кирәкме соң безгә улым дим инде. Башта юк ди. Ну, малай булса ярый ди. Кызлар гына кирәк, малай булса машина белән уйнашырга.
Менә шундый иптәш кирәк. Барыбер иптәшсез генә булмас инде ул. Алга таба Алла бирсә. Моның турында сез уйланасыз, нәме? Кайвакыт төннәрен йокламыйбыз. Шуның турында уйлап чыгасыз. Төннәр буе уйлап чыгабыз шул турында. Мин сине беләм рубрикасын әзерләдем. Сезнең кулыгызда такталар. Әлеге такталарда язырга була һәм инде җавапларны аннарсын сөртергә була. Язасыз җавапны, аннарсын инде икенче сорауга күчкәндә сөртәсез, яме? Аңлашылдымы? Аның бар үзенең битергече. Ничек була? Сорауны, мәсәлән, хәзер мин беләм беренче сорауны Рәзилгә, Рәзилнең беренче җавабын карыйбыз. Аннарсын Рафинәнең. Сезнең җаваплар туры килә микән, юк микән? Бер-берегезне ничек беләсез? Никадәр яхшы беләсез? Шуны тикшереп алабыз. Аңлашылды? Әйдәгез башлап җибәрик. Бу сорау була Рафинәгә беренче сорау. Рәзил әкияти герой булса, кем булыр иде икән? Язабыз сорауны, җавапны 5 секунд эчендә. 1 2 3 язылды бу. Әйдә, күрсәт камерага, безгә күрсәт, миңа күрсәт. Рәзилнең варианты кот в сапогах. Кролик. Әлегә җаваплар туры килмәде, нигә кролик? Нишләптер теге озын булгач иң беренче башыма килде Винни-Пухтагы кролик, белмим. Туры килә. Акыллы, озын буйлы. Син сырты аттың. Кот в сапогах. Юк. Үземне песи кебек хис итәм. Ягымлы, булай песи дип ясаң кызыкмас, кот сапага кызыклырак булып чыкты кебек, әкияти булгач. Кеше яшәми торган утрауга Рафина эләксә, иң беренче чиратта ул үзе белән нәрсә алыр иде икән? Шырпы. Дуслар, шырпы. Камерага күрсәтерсез, яме? Телефон. Анда телефон нәрсәгә яшәми торган утрауда? Анда бит ярар ул син бер 5 айфоннар ничә сәгать эшләр? 5-6 сәгать эшләр иде, зарядкасы бетә. Белмим, менә башыма нәрсә килә шуны яз. Рәзил лотереяда җиңсә, ул беренче булып нәрсә сатып алыр иде икән? Ах, туры килмәде. Күрсәтәбез. Баян һәм iPhone. Ни өчен iPhone? Баянны аңлыйм. Син баян белән күрергә ярашкан. Син баянда уйныйсың. Син гомумән баян белән яшисең сыман. Чөнки беләсезме, ул бик ярата инде техниканы, гел кызыксына, айфоннарның яңа поколениялары белән, нинди алар нәрсә белән аерылып тора узганыннан. Һәм айфонда әле нәрсә әйтәсем килә, баянда уйнар. Мин дә шуны уйладым. iPhone эчендә баян да бар бит әле. Шуңа күрә более универсальный бу. Рәзил, син җавап бирәсең. Рафина тәнендә кайсы җирен ярата? Кайсы өлешен? Үзенең тәнендә. Рафина синең уйлавыңча күзләрен ярата, үзенең күзләрен, әйме? Әйе. Син бит. Ну, билмени. Әйе, шул билемне яратам, менә шуны гел кайгыртам инде юанайып китә күрмәсен дип. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң ничек булды? Яңа ел бәйрәмнәрендә без инде алай чамалап ашыйбыз, барысын да әзәзләп кенә. Шуңа күрә проблемалар булса да алар өстендә эшләргә кирәк, шул гына. Рәзил сиңа яратып кем дип эндәшә? Мәтрүнә ди миңа Рафина. Мин уйлаганым син Мәтрүнә, Рәзил Рафинәгә Мәтрүнә дип. Буталып киттем әйтәмеш. Мәтрүнә матур. Хәзер миңа үзенә мин кем дип эндәшкән язган. Булай мин аңа исем белән эндәшәм күбрәк Рафина дип. Исем белән түгел инде, теге ни каялы дип әйт. Әй, сездә гомумән кызык икән, дуслар. Рафина дөньяда иң яхшы кем? Туктазар, бер җавап та туры килмәй, дуслар. Пешекче? Пешекче? Хатын Рәзил өчен диде. Рәзил өчен иң яхшы хатын. Миңа бу вариант күбрәк ошый. Ләкин егет буларак бу җавап шулай ук миңа бик ошый. Ашказан белән уйлыйм. Тамак ачты, тырбап пешкәнен көтәм. Менә искә төшерде, һәм инде ашысы килә башладым. Рәзилнең бала чакта яшүсмер чагында кушаматы нинди булган икән? Син җавап бирәсең. Шырпы. Ул бик япык булган шырпы тартмасы. Шулай дип әйтәләр дип сиңа. Сөяк тартмасы. Сөяк тартмас. Асыда бар, но күбрәк ушастик, кулаклар ни булгач. Локаторның булгач ушастик дип йөртәләр, бәлки. Кәлейдеңме? Бер чакта әзрәк үпкәлидем, инде хәзер юк. Рафинәнең иң яраткан косметик процедуралары нәрсә икән? Маникюр, педикюр и так далее. Ну шул инде бөтен хатын-кызларга хас туры килгән. Рафинәдә аны читләп үтмәгән, бик ярата инде. Барса сәгатьләр буе шунда утырганмыз. Менә моны укы әле. Битне юам да крем сөртәм, иң яхшы процедура. Кая әле монда салонга барырга да вакыт юк әле. Дуслар, безнең рубрика тәмам, дөресен әйткәндә, бер сорауга да сезнең җаваплар бик алай туры килмәде. Бәлки сезнең үзенчәлегегез шундадыр. Шуның белән кызыктырасыз.
үзегезне бер-берегезне яхшырак аңларга өйрәнегез дип әйтәсе килә, ләкин сез болай да туры киләсез. Беләсезме нишләп шулай ул? Икебез дә бер төсле җавап бирсәк, безгә бик тә скучно булыр иде. Ә болай менә аның үзенең фикере бар, бер мәсьәләгә карата минем үземнең фикерем бар. Шул гына. Рубрика тәмам. Үтте инде, сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде, йөрәгемдә булган хисләрем сулды инде, мәхәббәтнең алсу гөлләре бетте инде, бәхетебез тулы көннәре. Кайсы мизгелдән Рафина Ганиуллина үзен Рафина ничек дөрес әйтергә белмим, ләкин Рафинатмыни? Рафинат дип әйтүенә үпкәләми һәм инде әлеге әйтүне дә шата башлаган икән. Шул кичкенә вакыттан киткәндер инде ул. Геле Рафина, теге исемен ничек дип сораганда, минем исемне бутап бетерәләр. Руфина, Рәзинә, Рәдинә, әллә кемнәр дип да хәтта теге сәхнәгә дә инде шулай дип чыгара башладылар. Исемне гел бутыйлар, әле җитмәсә фамилияда Ганиуллина, кемдер Ганиятуллина ди, Галиуллина диләр инде. Шуңа күрә менә мондый буталчыклар булмасын өчен мен әйтәм, туктале, Рафинат дип әйтәм дә, күп кешегә дә шулай истә калдырырга да әйтә торган инде мен. Д хәрефен сызып атсагыз, мен әйтәм Рафина булып чыга. Менә минем исемем шундый дип. Һәм инде минем һәм үзенә күрә бер псевдонимга әйләнеп китте инде ул. Ә Камалова фамилиясе ничектер алу турында уйлаганың бармы? Синең паспорт буенча Камаловадыр, дәме? Паспорт буенча Камалова, законлы хатын буларак. Инде сәхнәдә мине шул Ганиуллина фамилиясе белән белгәнгә күрә, мин инде аны үзгәртеп тормадым. Анарсын тагын буталып беткән булырлар, монсы кем тагы дип. Рафинаның җырлаганын беләбез. Рәзил баянда уйный. Ләкин соңгы арада хәзер Рәзиллек җырлаганын күрдем. Аның белән бергә дуэт башкарасыз. Кайчандан бирле безнең Рафина баянда уйный башлар икән. Шулай булырга тиеш бит инде. Баянда да уйныйсың, җырлыйсың да. Син әлегә җырлыйсың гына, баянда уйнаганыңны күргәнем юк. Рәзил, әйт, кайчан өйрәтәсең мине? Менә бүгеннән башларбыз инде. Булай булгач Сорадык. Көндә 1 сәгать, анан арттырып 9 сәгать риза булсаң, көндә шөгыльләнергә. Беләсезме, аны бит хәзер генә уже уйнарга өйрәнеп булмаячак. Ул бит кичкенәдән шушы инструмент белән теге кочаклашып дигәндәй үскән җегет. Шуңа күрә бу инде бер көндә генә, 2 көндә генә өйрәнеп булып бетә торган эш түгел. Мин инде шул җырлап кына Рәзилне лучше җырларга өйрәтермен киләчәктә. Менә моның белән килешәм, әйе. Карас әле, менә Рәзил бит синең белән генә чыгыш ясамый, төрле концертларда да булган, башка артистлар белән дә йөри. Гаиләгездә гомумән көнләшү дигән төшенчә бармы? Андый әйбер белән син танышмы? Аллага шөкер, без бу әйбердән азат. Чөнки көнләшү ул бик артка сөйли торган әйбер. Бик күп вакытны ала торган, үзеңнең күпме нервыңны имеш шуның белән йолкыйсың, талкыйсың. Белмим, безнең арада ышаныч бар, шуңа күрә шушы ышанычны саклап калу иң мөһиме. Шуның өстендә эшлик әле без лучше. Мин дә мине көнләшкәндә яратмыйм, һәм үзем дә көнләшергә яратмыйм. Аның өчен бит әле сәбәп тә булырга тиеш. Син әйтмешли, менә безнең бит инде эш буенча барбер, ул да хатын-кызлар белән аралаша, мин дә ир-атлар белән аралашырга туры килә. Монда инде синең аның сиңа карата мөнәсәбәтен тою мөһимдер. Әгәр дә инде син аннан салкынлык, битарафлылык тоя башласаң, бәлки дөрестән дә эшкә корт керә башларга мөмкин. Әмма күрәсең әле безнең мондый кортлар юк. Ярый, булмасын да. Булмасын да. Сезнең гаилә бюджетына керемне кем күбрәк алып кайта, кемнең эше күбрәк, кемнең концертлары күбрәк икән? Безнең күбрәк гаилә бюджеты һәрберебездә аерым. Аерым, чөнки менә мин инде җырчы буларак, миңа бит инде барбер күпмедер иҗатыма кабат чыгымнар ясарга туры килә. Аны инде мин Рәзилдән генә күтәртеп ята алмыйм. Менә минем клип төшерәсе бар, әйдә бир әле миңа 100 мең дип. Менә хәзер аны күлмәк аласым бар, күлмәк күрдем 50 меңгә алып бир әле дип, алайтырып кына мин аңа указаниялар биреп ята алмыйм. Шуңа күрә мин инде үземнең иҗатымны үзем барлап, монда күпме акча сарыф итәргә, монда күпме акча сарыф итәргә дип шулай торып үзем баланслап барамансын. Инде уртак проектларга килгәндә без бергә киңәшләшеп эшлибез. Сездә гомумән кызык икән. Гомумән сезнең гаиләгә иҗаттан кала үзегезгә яшәр өчен, баланы тәрбияләр өчен ничә сум акча кирәк икән? Аның турында уйлаганыз бармы?
бар, без бик экономный кешеләр. Теге колбасалар җыеп, шуны күрдем әле, моны ачтым килә әле дип бөтен нәрсәне җыеп подряд алайтырып алып кайтканыбыз юк. Кирәгенчә генә бөтен нәрсәне алабыз. Балаларга киемнәргә килгәндә дә менә өстенә алу дигән әйбер юк бездә. Без кирәге белән уйлап эш итәбез. Иҗат белән генә шөгыльләнәсезме? Яисә нинди булса бизнесыгыз бармы? Яисә белем мәктәптә укыту, баянда өйрәтү дәресләре юкмы андый? Юк, ул чөнки бик зур җаваплылык менә укыту эше, әйме. Аны теге галочка өчен генә, акча өчен генә алай дип эшләп ятып булмый. Моның өчен шулай ук күңелеңне бирергә кирәк. Бүгенге көндә без инде шушы иҗат белән генә көн күрәбез. Һәм тагын да үстерергә, әгәр дә инде бик тырышкан очракта иҗат итеп тә яхшы яшәргә була. Бизнеска килгән. Бизнесқа келгенде әлі біз пішіп жетмегенбіздер аңа. Бу инде үзенә күрә Әйе. шулай ук шоу бизнес. Ну, шоу бизнес өзіне де күрә вакытны күп ала. Шуның өстендә күбрәк эшләргә кирәктер. Һәм шулай ук без официаль эштә эшлибез. Икебез дә, мин мәсәлән эшлим баянчы концертмейстер булып, Мирный бистәсендәге Мәдәният йортында. мәдәният йортында. Мин Татарстан Республикасы Халыклар дуслыгы йортында эшлим. Монда безнең бик матур Мирас ансамбле эшләп килә, Рөстәм Рәхмәтуллин җитәкчелегендәге. Мин менә шушы ансамбльнең солисты буларак бөтен халык ара үзебезнең татар сәнгатен танытам. 2018 елда сезнең әниегезнең китап презентациясында күрешкән ик, рәхәтләнеп шулай ук аралашкан ик, сезнең гаиләне якынрак белдем. Инде әниегез турында сорыйсым килә, хәлләре ничек икән? Шулай ук әниегезнең кәефен төшермичә, аның белән күңел ачырга, төрле күңел ача торган җирләрдә буласызмы, ял итәсезме? Шулай ук күңелен күрәсезме икән? Безнең әни дөрестән дә моңа бик лаек. Гомумән бөтен кеше дә инде үзенең әниләрен кадерләргә тырыша. Һәм инде бөтен кеше әйтте инде аны менә шушы инсульт бит инде менә ширләрдән дә беркем дә хали түгел. Шуңа күрә үз бәхетеңә тапкансың икән бу 5 кызыңны дип инде аңа сөенеп туя алмыйлар. Әле күптән түгел Башкортстанга кайттык, үзебез белән алдык. Шушындый зур юлларга инде ул чыгып китәргә шул хәтлек канатланып тора, ашкынып, һаман өйдә генә, хәзер бит инде мөстәкыйль булмагач, өйдә генә күбрәк торырга туры килә. Шуңа күрә инде без аны ничектә булса күңелен ачырга, менә шушы тулы тормышның бөтен ямен күреп яшәсен дип тырышабыз. Үзенә килгәндә шушы китабы нәкъ 1 ел элек басылып чыкканы, 500 дәнә белән. Һәм ул китап сатылып бетте. Яңадан хәзер заказ бирдек, чөнки дөрестән дә сораучылар бик күп. Чәчәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерлесез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Сезнең өчен рубрика "Мин сине якыннан беләм". Мин сезгә сораулар бирәчәкмен, сезгә кагыла торган сораулар. Сез инде монда әлеге тактага үзегезнең ничек уйлыйсыз кем икәнен исемен язарга кирәк булачак. Мәсәлән, Разил яисә Рафина. Аңлашылды, дәме? Әйдәгез киттек. Сездә кем беренче уяна? Рафина дигән. Төрлечә дидем, мин белмим. Төрле вакыт була. Күбрәк инде Рафина дип аңлыйм. Шулайдыр, бары. Әзерләргә кирәк. Икенче сорау. Сөләйманны кем күбрәк иркәли? Разил, монда туры килде. О! Кем күбрәк көнләшә? Бер кемдә һәм бире бездә. Берегез дә көнләшмисез. Бу сорауга инде җавапны алган идек дәресен әйткәндә. Кем аркасында тавыш чыгарга мөмкин? Юктан дим мин, Мин икебездә дип, икебездән дә чыга. Кем күбрәк йокларга ярата? Менә бит. Белмисез дип уйлаганым, беләсез бер-берегезне, Разил күбрәк йокларга ярата. Кем беренче гафу үтенә? Сез миңа күбрәк эшли башладыгыз. Рафина беренче үтенә. Гадәттә егетләр беренче үтенә дип белә идем. Бу сездә ничек, ни өчен шулай икән? Рафина отходчивырак, тиз атка дитә, тиз суына. Кызучан булса да катарак миннән, но тиз сүрелә. Димәк, Рафина үзе кызу, ләкин шул ук вакытта үзе беренче булып гафу үтенергә мөмкин һәм тиз суына да. Кем күбрәк телефонда утыра? Тиз-тиз генә. Әйдәгез. Менә бит. Рафинаның яраткан ислем айы. Исеме беләсеңме? Шанель. Таный дип әйтәм. Оливковый.
Sizde dürüst gelgen оливковый ne derse may. Не, шул Ne may? Zeytin mayı. Зәйтүн майы сөртүнө бербей бит. Разилдин яраткан машина маркасы. Lexus. Ha? BMW. Аташайм, син шуны яратасыңдыр дип. Lexus машинасын яратак. Шулай айтып, достар, рубрика тамам. Сиздин менен кызык. Разилге суроо бар. Разил, 6 хатын кыз арасында сен Сулейман менен 2 ир егеткин, айма? Ниче керек экен? Ардырмыймы, туйдырмыймы, кызыкмы, яйса рахатмы анда? Рахат. Күбрәк рахат. Инде күп анда сораулар берләр, ничек балдызлар белән яшәүе дип инде башта шулай ук танышканда, йөришкәндә буталып бетәйдем. Хәзер өйрәндем шундый рахат. Бергә җыелып алсак, шундый уже күмәк гаилә булып чыгабыз, сөйләшәбез, җырлашабыз, уйнашабыз, рахат. Бүтән игътибар сиңа инде. Игътибар яратам мин, рахат. Рәзил дип кенә торалар инде кызлар да. Жизни диләр инде, айма? Жизнәкәй дип тә җип бәрәләр әле кай вакыт. Сиңа иптәшкә кияү алып кайтучы әле аның турында сөйләшүче юкмы? Менә Рәзилнең бит инде бүтән хыялы шул бажайлар кирәк аңа, яхшы бажайлар кирәк әйме. Чөнки барыбер менә хатын кызлар бит инде бергә җыелышкан җирдә үзең беләсең. Ул теге карап торышка гына кызык ул. Бер хәлләрен үзе генә белә торгандыр дип уйлыйбыз инде без аны. Шуңа күрә аңа бажайлар бик кирәк. Безнең тагын бер кызыбыз кияүдә. Менә тагын 3 кызыбыз әле Кияүдә? Ларын көтеп йөриләр. Люция безнең кияүдә. Бажай. Саңа калдың. Бажай. Бажай безнең Игорь, урыс җегете. Шуңа да карамастан безнең гаиләбезгә ничектер туры килгән кеше булып чыкты ул. Ну, безнең фикерләүләр, карашлар белән дип әйтим инде. Шуңа күрә Киләсе бер ел эчендә кем Калганнар алып кем кайтыр булыр? икән кияү дип әйтәсең килә. анысын әлегә әйтеп булмый, чөнки кызлар хәзер бик серле. Анарысын күбесе бит инде эзләү процессы бар инде. Буйдак кешеләргә хас нәрсә. Кем туры килгән үзеңә аны туйымлап, менә табып кына җиткерү җиңел түгел барыбер. Сезнең гаиләдә хыяллар бардыр дип уйлыйм. Нинди хыяллар белән яшисез икән? Сезнең хыяллар бергә туры киләме икән бер-берегезнекне? Исән сау булу, балабыз инде хәзер безнең центр внимания, анакы барда яхшы булса, безнеке әйбәт, аннары хыяллар инде киләчәктә концертлар белән йөреп, халыкка яхшы кеше булып танылу, татар милләтен күтәрү, менә мин баянда уйнап, кешеләрнең күңелләрен ачу, кешеләрнең күңелләрен чистарту, яктырту, шундый хыяллар белән. Ул бит әле менә талантын булуына берәйбер, аның үстерүдә бик күп хезмәт куярга кирәк. Дөрестән дә менә шушы милләтебез, сәнгатебез өчен файдалы, профессиональ артистлар булырга ясын иде дип хыялланабыз инде бездә. Дөресен әйткәндә, инде безнең тапшыруыбызның да вакыты чикләнгән. Әкрен генә ахырына якынлашабыз. Тамашачыларга теләкләрегезне җиткерсәгез була. Әйдәгез. Нинди генә авырлык булмасын, алар барысы да үтә, шуны истә тотып яшәгез. Һәм шатлыкларга, куанычларга, шулай ук тыныч карый белергә кирәк. Артык менә кай вакыт бит инде йөрәк чыгып китәрдәй бәхетле хис итәсең әйме үзеңне. Шундый вакытларда барыбер бөтенесендә кычкырып әйтергә дә кирәк түгелдер бәлки. Шуннан соң менә шул бәхет хисе эчеңдә яшәсә, дөньялар тыныч булса, сәламәтлек булса, балалар сөендереп торса, миңа калса шуннан да зур бәхет юктыр инде. Минем теләкләрем, хөрмәтле тамашачыларга, һәр көнегез, һәр минутыгыз, сәгатегез шатлыклы үтсен иде. Көнегез матур башланып, эшегезгә барасы килеп, өйегезгә кайтасыгыз килеп торсын. Амин, шулай булсын. Инде хәзерге мизгелдә без сезнең белән әйдәгез учак янына барабыз. Һәм инде бик зарыгып көтелгән тырба ризыгын авыз итәргә мин сезне чакырам инде хәзер. Әйдәгез киттек. Шулай итеп инде менә күрегез, әлеге ризык әзердер. Хәзер ачып карыйбыз. Утын янып бетте. Күпме утын иде, күпме генә калды көмере. Аппаратны ачабыз. Аппарат. Менә шулай итеп. Biz bu momentni dostlar bik zarg'ib ketdik. Iti әзер, бәрәңгесе әзер, хәзер инде авыз ите эшәкбез. Булган бу. Телне тарып булган.
Шап. Үземнән үзем канагат. Достар, бу ризык шундый сусал. Бу шулпалы да булгандыр инде әмим. Әйе, күбрәк су булса, ул шулпалы була, шундый бүлен кебек. Ә монда как второй. Бик тәмле булган. Достар, шулай итеп бик зарыгып беткән труба ризыгын авыз иттек. Бик тәмле, сусыл. Гомумән миңа бик ныгышады. Моның өчен Рәзилгә бик зур рәхмәт. Тырышып чыктың, булдырдың. Сезгә инде килгәнегез өчен рәхмәт. Вакытны бик күңелле генә һәм файдалы итеп үткәрдек. Миңа ошады. Чыгарганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Без киләсе алдагы көннәрдә шулай тәмле экзотик ризыклар белән сезне шатландырып, сөендерербез дип ышанам. Безгә менә шундый мөмкинлекләр биргәнегез өчен, тамашачыларга яңа төрле ризык күрсәткәнебез өчен, әлбәттә инде TMTV каналына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Дамир, сиңа шәхсән үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерәбез, чөнки бик җиңел, матур аралашу булды дөрестән дә бүген. Рәхмәт бик зур. Һәрвакытта да шундый күңелле, ихлас кеше булып калыгыз. Сезгә бары тик уңышлар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Бүгенгә шулар. Мин Чәчкә барыгызга да уңышлы эш атналары теләп, сезнең белән саубуллашам.